Barcha aşık spektakl ko'rsatadi. Әлеге кичтә сәхнәдә кызганыч бала драмасы һәм гыйшык бәләсе комедиясе уйнала. Казанны шаулаткан бу данлыклы вакыйга татар театрының туган көне булып тарихка керә. Ильяс Кудашев-Ашказарский алдыңғы қарашлы татар егетләреннән труппа җыя һәм Идел буйлап гастрольләргә чыга. Түбән Новгородта аларга беренче татар артисткасы булып танылачак Сахибҗамал Гиззатуллина Волжская һәм киләчәктә татар театрының атасы дип йөртеләчәк Габдулла Кариев кушылалар. 1908 елда әлеге труппа Габдулла Тукай тәкъдиме белән Сәйяр исемен ала. 1922 ел Сәйяр труппасы нигезендә дәүләт театры төзелә. Ул Кызыл Октябрь исемендәге беренче татар дәүләт үрнәк драма театры дип атала. Театрның җитәкчесе итеп Кәрим Тинчурин билгеләнә. Тинчурин театрның музыка бүлеген җитәкләргә яшь композитор Салих Саидашевны чакыра. 1923 ел Казан театр техникумы ачыла. Һәм 1926 елда әлеге техникумны тамамлаган беренче профессиональ артистлар театрга эшкә килә. Алар Галия Булатова, Галия Нигъматуллина, Галия Кайбицкая, Хаким Селимҗанов һәм башкалар. Театрга яшь артистларның һәм талантлы Салих Саидашевның килүе музыкаль драма үсешенә зур йогынты ясый. Әлеге елларда Кандыр буе, Сүнгән йолдызлар, ил һәм ниһаять 26 ел киләчәктә Камал театрының йөзек кашы булган Зәңгәршәл әсәре сәхнәгә менә. 1926 ел театрга академия исеме бирелә һәм татар театрының 20 еллык юбилее бәйрәм ителә. 30 еллар. 30 елларда бөтен илебезне томалап алган репрессиялар театрны да шидләтеп үтми. Кәрим Тинчурин, Фәтхи Бөрнаш, Мөхтәр Мутин, Гали Ильясов, Фатих Сайфи Казанлы, Галимҗан Ибрахимов, Шамил Усманов корбан китәләр. Аларның иҗаты 10 еллар дәвамында тыелып тора. 1939 ел Галиәскәр Камалның 60 еллык юбилее уңаеннан театрга аның исеме бирелә. 1941-45 еллар театрның ир-атлары Бөек Ватан сугышына алына. Сугыш елларында театрның 8 артисты һәм 12 хезмәткәре батырларча һәлак була. Сугышка алынмаган кайбер артистлар фронтта сугышчыларга ярдәм күрсәтә. Театр бу елларда үзенең эшчәнлеген туктатмый, 23 премьера чыгара. 1944 ел сугыш дәвам итүгә карамастан татар театрына югары белемле артистлар әзерләү өчен Мәскәүдә Луначарский исемендәге дәүләт театр сәнгате институтында татар студиясы ачыла. 1949 елда әлеге студияны тәмамлап яшь артистлар театрга кайталар. Алар арасында Празат Исәнбәр, Рафкат Бикшәнтәев, Гәүһәр Камалова, Шәхсәнә Мәсфәндиярова, Асия Галиева, Дилүс Ильясов, Асия Харисова, Асия Хайруллина, Рауза Әхмәрова һәм башкалар. 1956 ел Кәрим Тинчурин репрессияләнгәннән соң тыелган Зәңгәршәл яңадан сәхнәгә кайта. 1957 ел Мәскәүдә үткәрелгән татар әдәбияты һәм сәнгате декадасында Галиәскәр Камал театры зур уңыш казана. Зур уңыш казана һәм әдәбиятта бик күп артистларга мактаулы исемнәр шул исәптән Халил Абҗалиловка халык артисты исеме бирелә. Театр милли театрлар арасында беренче булып, шул чор өчен иң югары саналган Ленин ордены белән бүләкләнә. 1958 ел Тасдырда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге барлыкка китерелә. Әлеге бүләккә беренче булып Кәрим Тинчурин әсәре буенча куелган Җилкәнсезләр спектакле лаек була.
1960 еллар Качалов театры каршындагы театр студиясы, Казан театр училищесі һәм Мәскәүдә Щепкин исемдәге училищены тәмамлап, театрга дулкын-дулкын булып яшь артистлар килә. 1966 ел театрның баш режиссеры итеп Мәскәүдә ГИТИС тәмамлаган Марсель Сәлимҗанов билгеләнә. Марсель Хакимович баш режиссер булу белән Казан театр училищесында актерлык курсы җыя һәм гомер буена педагогиканы ташламый. Аның укучылары бүгенге көндә дә театрда тугрылыклы рәвештә хезмәт итә. 1973 ел Ленинградта театр, музыка һәм кинематография институтын тамамлап, театрга яшь артистлар кайта. 1979 ел Әлдермештән Әлмәндәр спектакль өчен пьесаның авторы Туфан Миндуллин, режиссеры Марсель Сәлимҗанов һәм Әлмәндәр катны башкарган Шакат Битимиров Станиславский исемендәге дәүләт премиясына лаеклана. 1986 ел Галиәскәр Камал театры Татарстан урамында махсус төзелгән яңа бинага күчә. 1988 ел труппа икенче буын җиткенчеләр белән тулылана. 90-нчы еллар бер яктан авыр, икенче караганда милли үзаң үсеше чоры. Әлеге елларда моңарчы тыелган авторларның әсәрләре сәхтәгә менә. Гаяз Исхакый, Әхмәт Таҗиддин Рахманкуловның иҗаты кире кайта. Туфан Миндуллин, Аяз Гиләҗевнең моңарчы тыелган пьесалары куела башлый. Бу елларда Марсель Сәлимҗанов, Прозат Исәнбәт кебек танылган режиссерлар белән беррәттән ГИТИС тәмамлаган Дамир Сиражиев һәм Фәрит Бикчәнтәевләр эшли башлый. Драматургиягә Мансур Гиләҗев, Зөлфәт Хәкимнәр килә. 1995 ел Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясеннән беренче югары белемле артистлар чыга. Курс җитәкчесе Марсель Сәлимҗанов, педагогы Фәрит Бикчәнтәев. Әлеге курс тулысынча диярлек труппага алына. 1996 ел Шәңкисәкәя һәм Акчарлак спектакле белән Галиәскәр Камал театры беренче мәртәбә чит илгә, Германиянең Аусбург шәһәренә гастрольгә чыга. 2001 ел Марсель Сәлимҗанов Россия театр сәнгате үсешенә зур өлеш керткәне өчен Россиянең алтын битлек милли театраль премиясына лаек була. 2002 елның 26 мартында театрны 36 ел дәвамында җитәкләгән Марсель Хәкимуллы Сәлимҗанов вафат була. Шул ук елның май аенда театрның баш режиссеры итеп Фәрит Бикчәнтәев билгеләнә. Фәрит Бикчәнтәев һәр ел сайын Марсель Сәлимҗановның туган көне 7 ноябрьдә премьера чыгарга вәгъдә бирә. Беренче спектакль булып, Георг Хугаев әсәре буенча куелган Кара Шикмән музыкаль драмасы була. Әлеге вәгъдә 2002 елдан бирлек үтәлеп килә һәм ел сайын 7 ноябрьдә чыккан премьера Марсель Сәлимҗановның якты истәлегенә багышлана. 2015 елда Татарстанда театр сәнгать өлкәсендә Марсель Сәлимҗанов исемендәге дәүләт премиясе булдырыла. 2006 ел юбилей уңаеннан театр Лондон, Мәскәү, Алмата, Бишкек шәһәрләренә гастрольгә чыга. 100-нчы сезонда театр Нәкый Сәнбәтнең беренче татар артистларына багышлап язылган Гөлҗамал әсәрен сәхнәләштерә. Һәм ниһаять 2007 елның 27 марты әлеге сәхнәдә тантаналы рәвештә татар театрының 100 еллык юбилее үткәрелә. Билгеле, 5-10 минут вакыт эчендә генә театрыбызның бер гасырлык тарихын сөйләп бетерү мөмкин түгел. Әмма бүгенге кичәдә без игътибарны соңгы 10 еллыкка юнәлтергә телибез. Әйе, 100 еллык юбилейдан соң да 10 ел гомер узып киткән. Шушы дәвр эчендә нинди үзгәрешләр булды соң? Театр нинди яңа үрләр яулады? Беренчедән театрыбызга 20-гә якын яшь артист килде. Халыкара проектлар нигезендә Колумбия, Франция, Кытай режиссерлары тарафыннан театрда дөнья драматургиясенең иң матур үрнәкләре сәхнәләштерелде. Соңгы 10 елда театр Казахстан, Төркия, Кытай, Финляндия, Латвия,
Венгрия, Колумбияда гастрольләргә һәм фестивальләрдә булып кайтты. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы Галискар Камал театры инициативасы белән Һөнәр бүтән Россия яшь режиссуры фестивале. Тантана театраль премияләр тапшыру чарасы. Россиянең иң танылган фестивальләр дәрәҗәсенә үсеп инде форум булып киңәйгән Нәүрүз төрки театрлар фестивале. Сетевая компания Ошык акционерлык җәмгыяте ярдәмендә яңа татар пьесасы бәйгесе һәм шулай ук живой город фонды белән театрда төрле лабораториялар, экспериментлар үткәрелә башлады. Кыскасы, бүгенге көндә Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры гади генә театр түгел, ә чын мәгънәсендә татар мәдәни заман үзәге. Биредә һәр чак шагыйрьләр, язучылар, композиторлар, биючеләр һәм башка сәнгать әһелләре һәр чак үзләренең иҗатларын чагылдырырга мөмкинлек таба. Тик нинди генә лабораториялар, экспериментлар, чит ил проектлары булмасын, театр иң беренче чиратта тамашачыга, сезгә хезмәт итә. Ә тамашачы бездән тирән мәгънәле, уйландыра да, ялда иттерә торган, күңелләрдә яшәргә өмет уята торган спектакльләр көтә. 10 ел эчендә Камал театры 52 өр-яңа спектакль чыгарды. Шулар белән бергә 2011 елда театрыбызның баш режиссеры Фәрит Бикчәнтаев Кәрим Тинчуринның мелодрамасының Зәңгәршәлнең яңа куелышын тәкъдим итте. Şerbe tortu
Тойхан Миңнуллин, Дивана. Ярар инде, ярар, мин начар. Син дә инде балачагың калса. Шыр яланга кирмә. Бу бөтен авыл көлә. Кем көлә? Бу бөтен авыл көлә. Көлүчеләр үзләренең шәрә икәнлекләрен белмиләр. Чүпрәккә теренгәч, алар үзләрен без шәрә түгелләр дип уйлыйлар. Сез шәрәләр, катлы туннарга киенсәгез дә мин сезне үтәли күрәм. Ленин да кешеләрне үтәли күргәнме? Ленин күргән дә күргән. Бу кайсы китабында язган? Күрәм. Укып күрсәт. Укып күрсәт. Мы говорим, наша цель – достижение социалистического общественного устройства, которое устранит деление человечества на классы, устранит всяческую эксплуатацию человека человеком, одной нации другими нациями. Директор щитом есть бисенще бит. Мы говорим, мы хотим добровольного союза наций. Такого союза, который был основан на полнейшем доверии, на ясном сознании братского единства, на вполне добровольном согласии. Чтобы управлять, нужно иметь армию закаленных революционеров-коммунистов. Она есть! Она называется партией. Масса должна иметь право сменять. Масса должна иметь право знать и проверять каждый малый шаг их деятельности, товарищи. Коммунизм один только в состоянии дать демократию, действительно полную, чем она полнее, тем скорее станет ненужной. Оторвет сама с собой. Только коммунизм, товарищи, создает полную ненадобность государства. Ибо некого подавлять. Мы ставим целью равенства, уничтожение классов, товарищи. Әтинең бит аларны ачып та карамаганын беләсеңме? Аларны бит бер генә райком секретарында укымаганын беләсеңме? Алар наданнар. Син укыган. Тотмый малайлар белән шаушып йөрисә. Мин сезнең белән сөйләшергә теләм. Галескер Камал, банкрот. Kеш bilen kapkalarını dikletip açmışını uz gönül atıp Tügüler tas başırmasınlar dönem boyu. Yavaş yol yok yine bismillahirrahmanirrahim. Şunu aytırmın degen edim Мәскәүдә. Нәрсә бирсен бер брушка гына ул. Брушкасында барысында алып кайтырмын тыгақлы инде. Поездга сыма калам.
Туфан Мигнуллин, Мула. Güveniştim, İyisen havara uygen. Kimler? Şunday otlu kişiyinde, bu sanatında isimlen deşici yok. Mindidir, duramagan narsa işi bulgen. Uksuz demişinde, nima kilyenler, benim de sinirler uzak. Çünkü sen şu armanansın. Eşe bo'lgan dedingizmi? Şundan tutulay, kırlayın da kal. Ya, niye aytasın? Narsa aytaman. Salahiddin og'zi men ishi bo'lgan kishiga yosin ishlatdim. Duasız gitsin desin beni. Qizim duosiz yashagan. Sen duasız. Bu bana ait bir tuğlinden ama. Dünyası duasız bulgaz. Yaşlı bilip yaşamagan iken cazasını tiginde alır, Xuday yüzü bilir. Salahiddin og'zi. Ya. Güzel. Nasıl mı? Salahiddin og'zi. Salahiddin og'zi. Agarda butun ishni Alloh taolaga topshirsa, mana biz sizning bilan narsaga keraksin. Biz Alloh taolo yozganni qolib qilib turishlar. Bizning so'zga quloq solmaylar ekan, demak Alloh taolaga qo'shib bormoqchilar. Salahiddin og'zining ishi bo'lganlarda ham o'z-o'zidan qo'l solgan murdorlarga yosin chiqmaydi. Olay mehribansız bulur bacaramay. Siz mehribonli yapsiz bo'lsa. Kelganimda 2-3 kun allaniylar ko'rib, allaniylar ishni bitirdim. Salahiddin eng mehribonli Alloh subhanahu va taolo. Hamma o'lda tamoqni yaratgan. Ham kishilar buni bilirga tirish Salahiddin og'zi. Bu hamisti geçti olay kulağına yaramay. Zinkilgen kişi kısmında böyle yaşayan. Yoksu da zamanında. Bizdeki dünya silkiyen segine var mıydı? Salahiddin og'zi men degan shartimda Alloh taolo qo'shgancha barvaqtimiz. Siz nishon olamiz Salahiddin og'zi. Vallahi Teala'da künükken birinde. Korap durabi. Eğer üzüm uzatamayın da var. Bilmayman da bilmayman qora o'zingiz. Ammo mening fatiham yo'q. İnsanlar ibrat olib natija yasasin. Ey olmayın, olmay. Bir işi bule yetişirse şunun ayıp üstüne eşip gile. Siz üstü isteme. Sen de lan! Olay kimsileşme! Bu zamanının bütünüsü kışkırmayı duyuşu gittik tuğur. Min işemken Bismillah bir şey. Burası da uz ömrümde isteyen şey çıkarım. Bu men sizlarga chiqirgan bilaman Salahiddin og'zi. Yarı, ayda rengimin. Alaysa güzel üzümü zaten. Bilmayman da bilmayman qora o'zingiz, ammo mening fatiham yo'q. Yarı, o da tam. Karakolunda kaldı. Zeki Zeynullin, Orbalı Kadınlar. Yol aldığından bir dua okup alıverir. Reyhan oku. Bismillahirrahmanirrahim.
Нәрсе, менен рұқсат болмаса да, барға болдыңыз мұны. Барырға болдық әлі қалай. Хат өтер, хат кет, хат түрмәге алып барып япар бір кетеміз. Ерлеріміз ашанда. Әйтме шал сөзді, әйтме! Әйтме! Сәрбәр, сіз башырақ болып барысың, ярай ма? Тегіне, міне, сізге барығы рұқсат деген қағаз. Барығызында исім фамилиялар жазылған. Жолда, ауыл араша озғанда, я болмаса барып жеткәш. Олай бірер милиция талап бәйленсе, міне шушы документini көрсетірсіз. Қалды. Ай, кімге бәйленсін екен сізге? Міне бәрі. Қалды. Соланың рәхметі олсын. Амағыш. Siz beni aşı saklamadınız. Sen anladınız. Sen minde kışıkçısı bir. Neyse. Ben yamal kıymedim minde. Келмеді шул. Құрықты ақыр. Yigitlerge minden selam ediniz. İsen savurup imgenmişe koşulsunlar. Gitmeyen sizi kenara Allah'ıma şükür kılayım. Umarım ben seni bağlı indi. Allah'ım ahiretle. Selahattin'imdir şu şubalarım. Yürü başlamanın indiler derine burası kilgeliydi. Alıydı indi. Yol bit çırak, balan güzel bitmesin. Ey hanım. Nişlep düzmesin deyindi. Nişikkine güzel oğlum. Tatar balası bir doğul hanım. Tatar balası. İlgiz Zeyniyev, Erim ise. Yaşaraydı şu. Mine bilesin mi? Sinde şunda bir kız yok mu? Sen kalbine aşılanmayan. Düşmanını bir paramamına. Sen hakkında şulanma. Bırşılma. Ne bilesin mi? Sinde şunda bir kız yok mu? Nasıl? Niçin anlatırken bilmem. Vadikine etip anlatıp bir resim bile. Nişiktir. Yasalma gibi bir şey hakkında. Sen yine anlıyorsun mu ki? Sile. Yok. Nerse itir getiregenim ne anlıyorsun? Benim mağdur edip yaşasın bile anlasın mı? Yoksa biz ellenmiş. Nişik, dönmüş. Senin uylap karaganın buldum iken, biz konsertler, tiyatrolar koyuyoruz, kitaplar okuyoruz. Artistler, neşerlikler turunda, televizyonda, gazetlerden okup, para, bölüp durarız. Onların oturmuşları bıraksın sınavız. Onları şunlukşularız. Onları şunşatlarlarız. Onlardan işittir. Hislenirge, yoratırga. Yaşarga kilişerdik sima. Arızga kilişmeyin. Bizden yaşam parağanımız yok. Mine bilesin. Min üzümne ene şul televizyondakilerin ortaklarına bulsunuz. Ene. Beren gösterip şeytip kesite. Biz bitini yaştık hep. Min Allah'ın varlığını aşkanam da. Lakin o anda bir de bulmasa. Migre bu kılıçlı bulabildindi. Sen mini anlarına değiş. Mini yalmasına bulur. Men atıp gerekli, men ağız bolsa da bide. Birazgına. Nersesin o birazgına? Sefer, benim yolda kısa, men aşkı bide. Biz indi bütün dünya işlerinden kısılanmıyoruz. Bizge şuşunda yaşa bitirge yazırardık. Lakin biz bu dünyada biz de var. Biz bir kırıyda, kora, hücretip duruşlarında bulup yaşamayı bildir. Mine de şu televizyondakılar mağdur edip yaşasın diye. Ağlısın. Amin, nişle getirmişsin senin işe. Bir an Mina, sen akire mi güzel? Bu sinir gittiğinde Sinan'ı barbırga kuydu almayacaksın. Ya, bu da
Eserlenmez. Yıkar kışı işitse teşekkürler. Men kışı kılığından üstünerek ko'tarildim bu ayakta. Aylanki akıllı nerseler siliysin. Eva deygine nersen anlamışsın. Nersen? Anam bittiğin akire değil. Ul bittiğinde benim durmuşumdan. 35 yıl elek yılında. Sinan Akfat'ıydı be. Nerse değil. Bütün ne yemeklerle bulmasın. Sen benim ıskıydır getirgensin buna. Minir Fatını. Sen bir beni anladın. Anladım şu. Minir Fatını. Güngel diyen nersede baş suları. Güngel deyip jülerlenirgen miydi hazır. İktilesem de minanın yanına varmayacağım. Rahmet. Fatih Hısni Gözük Paşa. Güne sabantularda girecekti. Bu milli beyranımız bir kaşanda ağaç çamışlarısız uzmuyor. Varımız sibize. Osman, min, kalganları yapmalılar. Atlar barısı da görürük üzge yagamlamalılar. Oynatlap kına tıralar. Arada bir ısındırıklı baytal inip dikkat kurdurta. Yeşiş pışkırığından, anın başını şayqap alığından o sizinem, şappak hayvan olsa kire. Malay bizim de red çağırılmam sakıra. Yine dikiz koşka baytal orada piringi de uçturmaydı. Barıp kalimani kıskıydı. Zaki İsenbek Uşak Asrı. Taksi, mene bitmene kiyimleri kanımda. Divana. Divana. Şunu taksir. Böyle kalan sizin o da gireğinden artık boşlar yerlerde. Siz onların şın yüzleri kurdu kalasız. İmanatımdır bu ara. Yarı. Lakin mıntık hayvalatını üstüne almış olarak bizim yangasın işi de Büyük bir cihangir hazırlanan sızının bilen sayasatçılar dilinde söyleşmek işi bula. Buyurunuz ilçe. Kakam.
Ne işin? Abi mi almadı? Emin baş vesilinin kınımlar bakılmalı talep eder. Rahmet! Çünkü bunun işinden ha. Altın. Rahmet! Mikhail Zeydullah ölüm yarattı. Seni her vakit minten akıllırak buldum. Mina hacga barırga ruhsat ettiler. Digiler. Бәхетлесің, әнейім. Шушы яшьтә дә мөгъҗизага ышангач. Min hacga baran kızım. Xuday tarafından bu zor бүләк түгелмени? Юл ярат. Мәшәкатьле. Анда болай гына чыгып китә алмыйсың. İşte bulay gına bulsun. Şuna da anlamazlık kişi diye uylamışsındır bir. Mine Troitski'da hoş seferine dip yığan altınlarım isen bilezigim, koşlu yüzügüm. Bu altınlardan құтылырға керексің, әне. Ne söyleysin kızım? Min alarını nefsim için saklamadım. Açlıktan ağını şuyup yığılganda da ipmekке alıştırmadım. İmanım kamiliydi. Başında olsa hoşga baracakmın. Alarının gireri çıkacak. Bu altınlar dağı edilgen taşla. Anar sana bu ilde bele kazanına getiren. Halel bir hizmetiniz için kızım. Taşla. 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 Taşlayayım kızım, taşlayayım. Sen de abzan aşağılansın kudaşlay. Odan artanıp yapına gamel kılatırgan idi. Taşlayayım kızım, taşlayayım. Ya Xudayım, namazım kolaylamasa. Ya Xudayım, ya Xudam. Жан-Батист Мольер, Дон Жуан. Видишь, уконченную сразу. Kabaha, onun üzerinden olacak, dinge etmedin. Siz kabahatinizden bu hakta sıramadınız. Ol bütüney akıldan şaşkın. Yol kiminde alıştırmışa kilim şitken. Рәхим итеп мине танырга тырышып карамассыз микән, дуслар? Безнең якка да
шығып кету. Македонский! Сабақ тиктары. Македонский! Сұрмақтай бөлінеді. Belki bu kadar bulmadan sürmeliler. Söz anlatırlar. Дүрсіңін екен емес. Дүрсіңін екен мен. Saray kişisi! Ya üzünüzü üzünüz! Nişik naşar yapmışsınız! Sizin işin гадәти хәл булырга тиеш бу. Сез шундый каушадыгыз. Сезгә карарга кызганыч. Нигә сез гөнаһсыз булып кыланмыйсыз? Нигә сез хисләргә мәлек кешесез? Сезне үлгеч әзелеп яратам. Һәм безне бары тик үлем генә аерылачак дип антылар эшлисез. Нигә сез? Гадәттән тыш әһәмиятлешләр мине кистәтмичә генә юлга чыгып китәргә мәҗбүр итәсез. Әйдәгез! Сезгә кирелә барырга тагын тоткарланырга туры киләчәк дигез. Беренче мөмкинчелек чыгу белән минем арттан кайтып җитәчәкбез дип ышандырыгыз. Сез әлбәттә минем белән кавышу утында янасыз. Миннән еракта сез тәннән аерылган җан шикелле газап чигәсез. Шулаймы? Илгиз Зайниев, Махаббат ФМ. Дорогие татарстанцы, люди, davlat yetakchisi olarak shundan aytib o'tashim keladi. Bugungi o'rdunyada bizni baraka muhabbatgina saqlab qolishadi, потому что это испытанные технологии, это 100% эффективно. Так что любите друг друга, яратыгыз, һәм бәхетле булыгыз. Мен Рөстәм Миниханов, мен Махаббат ФМ радиосы тыңлыйм. Сезгә дә киңәш итәм. А куда деваться? Tanrı muzikasını işitsem, dulkın tiybe yüreğim, dulkın tiybe yüreğim. Bilmişen işit düzelmen, yıldızlarda düştüler şirke. Bizi bilen Tanrı birgen, Tanrı sarışı büyür, Tanrı yaşarın suyur. Yıldızlarla düştüler şirke, bizi bilen Tanrı birgen, Tanrı sarışı büyür, Tanrı yaşarın suyur, Tanrı sarışı büyür, Tanrı yaşarın suyur, Tanrı sarışı büyür, Tanrı yaşarın suyur. İllez! Bu güneşsin mi? Yarata, kırmasızsın. Yüzüne ettin mi? Kımkı anlaşılan. Benim lekine etmesin. Ömrüm boyu güneşeksin. Kazranın beni kurası da kimlidir? Şüler, bu bittiğini yarata. Siz koyan bilesizsin. Hemen sokar güve. Şufti kızını ışkındıramaz demine. Kazranın işi olansın. Kazranın işi olansın. Yaratam digin. Yaratam digin. Yaratan şuuruna. Şulguna. Ey min yaratan. Илгиз Зайниев, Бабайлар шуағы. Он бешенцем, он лучше пусть она курит нас.
de kütesi gibi buldum. Ben seni bir üzümle giden bir yandan çıkar aldım. Şoyartmağımı Yani vakit soyarmayım. Onda kütünün mehnesini kılmayayım. Lakin min anda aşırıyım. Ondikna işini mında da kadırga bulur. Sen okulas bizim fatır. Vatırını satırga türküdürüm. Halanayda. Eyde şoy yaptım, yeme. Min sina ettim. Benim mında kalasım, mında yaşasın. Mana iş basa bu. Şan tatar yigitler. Eyttir bir de değilsin, şaka. Kızım, bu meseleleri sipetleştirdik mi? Baba yoğurur musun lan? Yok, yaşayısılar kilip gittiler kızım. Maladis kızım. Eyle güzel bir sizli fatohat, değil mi? Sesini mi? Hadi yana. Ulan ben inanıyorum. Yarayın da yanında da koyalım. Мылтық сүйесіңмі, сүймейсіңмі, искен жиллер, кинолюз, трубави, үзілгенімі, желкенсізлер, һәм башқалар. Әлі тағын шуны да ескертесібіз келер, соңғы 10 ел ішінде театрымыздың кіші сәхнәсіне де яңа сулыш үрілді. Биредә Россиянең иң югары театраль премиясе алтын битлеккә дәгъва кылган Йонфасының җәйнең бер көнендә спектакле. Шулай ук Шекспир трагедияләре, татар һәм рус классикасы һәм инде әлбәттә балалар өчен спектакльләр, шулай ук төрле әдәби кичәләр, очрашулар үткәрелә. Кыскасы, Камал театрының кече сәхнәсе соңгы елларда хаклы рәвештә ирекле сәхнә данын казана. Кызганча каршы тормыш гел җиңүләрдән һәм шатлыклардан гына тормыш ул. Соңгы 10 ел эчендә бик күп хезмәттәшләребез һәм иптәшләребез арабыздан китеп барды. Сез һәр вакыт безнең күңелләребездә булырсыз. Театрда кем баш дигән сорауга бер генә җавап бардыр.
Галижанат артист. Бүгінгі күнде кімнер сәхне тұтасың? Қазір әйдәгіз Ғалескер Камал исеміндегі Тотар Дәулет Академия театры артистларын қошалайық. Айгүл Абашева, Юсуф Бикшентаев, Güzel Gülverdieva, Artur Şeydullin, Alina Müderisova, Fennur Muhammedcanov, Rişat Ahmedullin. Olmaz Gereyev, Gülşeşek Hamedinurova, İlnur Zakirov, Nefise Hayrullina, Irik Kaşapov, Güzel Minakova, Emil Talipov, Leysen Fayzullina, Aygül Minnullina, Rail Şemsuarov, Gülşeşek Gayfettinova, Olmaz Sabirjanov. Güzel Şakirova, Deniz Safin, Alsu Kayyumova, Leysen Rahimova. Radik Bariyev, Milasha Şayfettinova, Minvali Gabdullin, İskender Hayrullin, Halil Şihanshin, Ramil Vaziriyev, İltizar Muhammed Galiyev. Ayrat Arslanov, İlsiye Tıhvatullina, Meryem Yusupova, İldus Abdurrahmanov. Луция Хамитова, Олег Фазлжанов, Дарья Сапина, Венера Шакирова, Раушания Юкачева. Асхат Исматов, Нариман Гарифуллин, Hiraya Akbarova, Zülfira Zaripova, İlnus Ahmedcanov, Ruziya Matigullina, İldar Hayrullin, Alsu Gaynullina. Ольдар Хафизов, Рания Нуруллина, Найля Ибрахимова, Халим Шалалов, Халиме Искандарова. Найля Гараева, Ринат Тажеттинов, Азгар Шакиров, Нәжибә Ихсанова, Раулин Шәрәфиев, Наил Тунаев, Гөлсем Исангулова. Һәм театрыбызның баш режиссеры Фарид Бикшәндаев. Татарстан Республикасы Президенті Рөстәм Нұрғалиұлы Миңнехановтан. Сөз
Татарстан Республикасының бірінші президенті, республикамыздың дәулет кеңесшісі Минтимер Шәрипұлы Шәймиевқа. Әзірек тұтып тұрсын. Ғали жәніп артистларымыз. Біз сіздің алда баш иеміз. Бүтін қала тұрған қамыларыңызға, ішке тұрған ішлеріңізге шын көңілден, бүтін халыққа біз есімінен шулай деп етерге хақ бардан да түгіл, шулай ойлаймын, çünkü шулай ол. Бик зор рахмет. Келешекте де шулай тұрып шатландырыңыз. Біз сізді яратамыз. Hürmetli tamашашыларыбыз, әйтірек керек, соңғы вақыттарда мен қайбір Сәкине белән премьерларда бола алмадық. Башқа түрліше ойлар да келгеледі. Мәйтәп тамашашылар нәрсе ойлым екен, тәуелсім енді. Çünkü әр вақыт бет бірге матур иттер бітім премьерларда болып, ортаға салып сөйләшіп, шатланып, керек болса тәнқидләп, фикер йөртеп, шулай матур иттереп тормыш итәбез. Мен Фәрит 110 еллыкны уздырабыз дигәчтен, кинәт кенә шулай әйтүенә, инде менә шушындай безнең министрыбыз инде Айрат Минимович әйткәчтен, әйтәм әле 100 еллыкны күптән түгел генә гөрләтеп, уздырдык, бу дөрес гамәл микән дип уйлап куйдым. Шәм күлемнән әйтәм, инде bizning arada dersine aytganda, şulay açıktan açık söylәмәсәң, fikir yürütməsəң, başqaça bulurlar tiyişdə түгел. Biz şunun белән көчле дә. Ни өчен шулай дип әйттем? 100 еллыкта 100 еллык театрыбызның инде хәзер 110 еллык гомерендә бүген бик матур иттереп, искиткеч акыллы сценарий, режиссура куелган. Мин шатланып, гаҗәпләнеп утырдым. Шуңа күрә сезгә дә шулай шады күренеп тора залның ничек хисе, ничек сулыш алуыннан дәрсен әйткәндә сизеп торасың. Ни өчен шушындай уйлар башыма килгән иде? Чөнки ул бит 10 ел вакыт зур вакыт түгел. Бигрәк тә театр өчен инде бүгінгі көндә 110 еллык театр өчен. Шул ук вакытта мен әйтәсем килә, бу дөрес гамәл. Дөрес эшләдегез. Чөнки уйлап карыйк әле. Ул театрда гына түгел, гомумән тормышта да шулай. Но бигрәк тә театрда. Театр инде ул хисле дөнья, йөрәккә үтеп керә торган. Әгәр дә менә 10 ел эчендә дәррәү бик зур үзгәрешләр, кинәт кискен үзгәрешләр булыр дип көткән булсак, инде бик каты яхшырак та уйный башладык. Тагын да халыкның мәхәббәте безгә карата
артты дейіп, өзімізде тамашашылар біз сіздің білән ойласақ, бұлар нешік дәржау кете алдылар deyip, мен әйтірге керек, олай деп ойламадым да. Чөнки, әгәр дә театр тарихын қарасақ, мен кішіліктің жас тарихында да шулай ол. Біздің бит, міне біз тамашашылар, бейрәктә инде өлкән бұл тамашашылары, біз бит әлі элекке хисләр белән яшейміз. Элеккеге инде дөресен әйткәндә, даһи артистларыбызның әйткән сүзләре, аларның уйнаганнары, алар безнең хәтердә, біз һаман шул күрәсебез килә, һаман шулай уйнарлар дип әйтәсе килә. Бар бит шул ук вакытта үсеп килә торган яшь буыныбыз, республикабызның киләчәге. Сезгә бигрәк тә Фәрит, сиңа, Илнурга да, башка җитәкчеләргә дә театрның җиңел түгел. Мин җиңел дип әйтмәс идем. Җиңел булыр әле якын киләчәктә дип әйтә алмас идем. Чөнки безнең хәтеребездә менә шушы театрыбызның тарихы бар. Шушындый истәлекләр бар. Алар бит күңелгә синеп калганнар. Бездән кеше ясаганнар. Теге Герценның сүзләре бар, без из толпы театр делает нацию дип. Матур әйтелгән иде, Тукай нәрсәләр әйткән, әйтеп тә торасы юк. Шуңа күрә менә шушындый 10 ел эчендә нәрсәләр эшләп була икән, ничек иттереп хәрәкәт итеп була икән, алга барып була икән. Менә шушыларны күрсәтер өчен гыйбрәт алыр дигән сүз, гыйбрәт алырга дигән сүз миңа бик ошап бетми ул. Но менә бу юбилей шул яктан уйлаганда кирәк. Чөнки әле менә урта буын, өлкән буын артистларыбыз бар бит инде. Аларны күреп бүген бик каты шатланабыз, әле киләчәктә дә исәнлек, саулык телибез. Барыгызга да әле яшәргә, уйнарга язсын. Керек чагында, значит, нык басып, идәнгә аяк типтереп дип әйтеп миндә. Монда ничек иттереп, менә нинди генә булмасын, 36 ел Марсел Хакимҗанов бит баш режиссер булып эшләде. Ул бит СССРның халык артисты, бөтен илгә, дөньяга таралган, дөресен әйткәндә, режиссер. Аңа безнең действительно онытылмаслык мәхәббәтебез. Аңа инде дөресен әйткәндә, аның истәлеге безнең өчен бик кадерле. 36 ел гомер бит ул. Әле ярый, Фәрит аның белән байтак кына еллар эшләп өлгерде. Шул ук вакытта, әгәр уйлап карасаң, Туфанның әле Марсел Хакимҗановның китеп баруына инде бу якты дөньядан 15 ел гомер узды. 15 ел гомер, дөресен әйткәндә, андай инде режиссерларның, андай шәхесләрнең истәлеге аның ondan buğa oradan bir yaşayacak. Әле бу яңа истәлек, әле бу 15 еллык, 16 еллык кына истәлек. Шул вакытта Туфаныбызны бит югалттык 5 ел тому назад. 5 ел моннан элек дип әйтим. Туфан. Менә бүген күрсәттеләр инде. Дөресен әйткәндә, иҗмакта булсыннар, ничә күренекле артистларыбыз, актерларыбыз бу якты дөньядан китеп бардылар. Шушындай вакытта менә шушылай иттереп, тырышып, тырмашып, үзебезнең театрыбызга булган мәхәббәтне алга сөрү, ул зур батырлык дип әйтер идем. Җиңел түгел, тагын бер әйтәм. Җиңел була алмый да. Без моны аңлап, барыбызны сезне хөрмәт итеп, бигрәк тә менә хәзер инде яшь талантларны язучыларыбыз да, уенчыларыбыз да барлыкка килеп бара. Алар да моны аңлап, матур итеп, без бергәләп эшләргә тиеш. Менә карадык бит әле инде драматургларыбыз күбрәк язарга тиешләр. Тиеш дигән сүз инде ул элекке заманнан килә торган сүз. Ну, язсыннар иде. Язсыннар иде, Зөлфәт тә ешрап язсын иде. Чөнки без бит белеп торабыз аның мөмкинлекләрен. Соңгы пьесасы буенча да ансын мин аңладым инде. Әйтәмсә, пьеса дип атасын да, нәрсә дип атасын да, мәңгелек инде, мәңгелек тема бу. Моны гомер буе
мәңгілік яшайшак. Шуңа күрә ничек бүген булган, ничек киләчәктә булачак, аны дөрес әйткәндә шундый пьеса. Ну, гомергә гомумән талантлы драматургларыбызның бит инде берсе инде Зайдулла да, ну, шул вакытта ешрак язсын иде, миңа шулай тыела. Аяз Гилязов, инде әтисе бит бик матур. Мансур Гилязов язучы да иде, драматург да иде. Аның битендә бик матур пьесалары куела иде сәхнәләребездә. И шул вакытта минем әйтәсе килә, рәхмәти Зәки Зәйдуллин да бүген башка язучыларыбыз да, драматургларында пьесаларын күрсәттегез. Ну, миңа менә шундай ничек дип әйтим, шул вакытта шулай бик күбрәк таный башладым, дип кызыксына башладым. Илгиз Зәйниев ул инде дөрес әйткәндә үзе куя да, башка пьесаларында куя. Сиңа ышаныч белдерәсез, яза торган пьесалары бик матур эшләнде. Шушылай иттереп безнең драматургларыбыз дәвам итәләр эшләрен. Яңа җегетләребез килә, яңа сәләтләр барырга килә. Бүген әйтеп кителде, театр 50 яшь актерларның килүе. Бик матур уйлар. Гаҗәп матур уйлар. Берсенең дә йөри белмәгәне булмады. Менә бүген сәхнәдә карап утырдык. Диккатләп карыйбыз. Без бит өйрәнгән, үзебез йөри алмасак та, без инде бу ничек йөри икән, ничек селкенә икән, матур икән дип. Аны шулай әйтеп кенә бетермисез. Шулай күңелләр безгә шулай. Матур үстәшләре да, уйнаулары да. Шуңа күрә театрыбыз яшәячәк, монда берни дә шик юк. Бу матур истәлекләрне саклап, шатланып, хәзер ишетергән эшләрегезне кабул итеп, менә шулай иттереп без алга барырга тиешбез. Монда президентыбыз Рөстәм Гаич бик матур сүзләр язылган, рәхмәт сүзләре. Сезгә багышлый, тамашачыларыбызга да, безнең актерларыбызга да. Былай инде бердәм карап-каршы сөйләшкәндә, бүген дә шулай дип әйтергә кушты. Театрыбызны яратабыз, ярдәм иттек, итәчәкбез, ышанып, матур иттереп эшләсеннәр, уйнасыннар, без сезнең белән диде. Шушы көннәрдә үземнең ничек дип әйтим инде шундый теләк туды. Данияның Нуруллинның юбилейы бит инде. Шул күңелдән котлыгыз барында тагын бер кат. Мин Мен әйтеледім, тын алмыйша, мен телевизордан сіздің юбилей күнінде берген интервьюңызны тыңлап отырдым. Сіз шу шақы дулқынадасыз, яшыңыздан көздер генә чыкмый. Мені де шул хәлгә җиткердегез. Шын күңелдән әйтәм. Сәкинә апа, бу инде истәлекләр, инде синең дишеңне бигрәк тик күңелеңне йомшап китте дия. Мен әйтәм, шулай йомшат алгач инде. Но шул вакытта нәрсә әйтәсем килә. Менә шуны тыңлаганнан соң, элегрәк тә инде андый үрнәкләр булды бит инде. Сез язмыш шулай килеп, театрдан китәргә мәҗбүр булганчтан,
Марсел Сәлімжанов, сізні неше қот шоқырғаннан соң, әлі мен сіз аны сөйлегенде ойлап тұрдым, мен айтамын, шулай матур ойнаймысың енді ол дейіп шынлап. Марсел Сәлімжанов, қойда көрседік, қойшан келесің енді? Қойшан қойтасың енді кері деп, аның сөйлеулері, аның бүтін іштеліктері, біз бүтін іштеліктері, аның шулай болмаса енді емді шығып қалғанда сізні қолымны қойып шулай тұрып әйтмәс едім. Мына нәрсе айтасым келе. Мына шушындай актерларымыздың болуы сіздің көбігіз шын демейді. Әйтелер бетті, неге сәхіне шайтаны кіріп отыр деп әйтелер мәлі сізді? Тузаны да тәмілі дейлер. Кіріп отырған, шайтан кіріп отырса, өбет сіз көп кішелерге шылды. Оны шулай болмаса, сіз шушы шақты ел ішлей алмас едіңіз. Еліне бақшада төлеген жоқ. Шында тұрып келгендерден кіріп отырса, мына сіз енді шуны гәуделендіріп тұра тұрған кішілер. Мына шушы өзіге суаға батырма büyük şahsiyet. Benim için bir soru basit oldu bu. Yok, benim için Siz de yanlış anlamışsınız. benim için de şartım. Sizden ayrılışıp gidip olmaz. Sakın Şakir'den bir zor şakir'den aytam. Pek көп рахметтер, шундай ішкерсіз сөздер жеткеріп қалдığını білесіз, шундай екен көңілі. Онан да өзімнің сәлеметлерімді сізге ең жақсы тілектерімді жеткіремін. Тағын бір тұрдан тұр сөйлесеміз, бетін ашықтан ашық. Мен 12 минут ертерек келдім бүгін. Аны Фәрит бек күтмеген еді. Анан былай әлемінде звоноктар болған шулай сөйлесіп отырабыз. Мен де жалпы сіздің мұнда сөйлескенде де сіздің қатнашыңыз турында сіз айтқан кезде бірінші бөліктен Сәкен факультет отыра кетіп болмас деп айтқан кезде мен нәрсе дейді енді әзірек хөрмәт yüzünden болса да башка сөз әйтергә тиеш. Мен де жалпы мына бірінші тәнәфис алдынан сізге сөз береміз де, шуннан соң базалға түсіп отырып тұрмамыз де, сахна артынан шығыңыз да кетіп барыңыз дейді. Мына бірер сөз үстесем, аның сөзі. Көңілге ауыррақ ешітілденді. Мына шулай. Аның сценарийсі шулайдыр бәлкім. Сәлімдік саулық барыңызға да. Матүрліктер үшілерге. Әлі де болған бөліктерін бір бітірге шытты кетерсін дейді. Указом президента Республики Татарстан за большой вклад в развитие музыкального искусства и многолетнюю плодотворную творческую деятельность медалью Республики Татарстан за доблестный труд награждается артист оркестра Канонирова Татьяна Николаевна. İcadi işçiliği hem tiyatr sanatını üstürüge zor ülüş kırtığı için Tataristan Respublikası'nın halk artisti degen maqtavlı isim drama artistkası Tıhvatullina İlsiya Jahangir kızına verilir.
сәнгатын үстіруге зор үлеш кірту үшін Татарстан Республикасының ат қазанған артисті деген мақтаулы исім драма артисткасы Ғайфеттинова Гүлшешек Мансур қызына берілі. Сәнгатын өстіруге зор үлеш кірту үшін Татарстан Республикасының ат қазанған артисті деген мақтаулы исім драма артисті Сабиржанов Алмаз Реваль ұлына берілі. Жетекшісі Татарстанның халық артисті, Россияның ат қазанған сәнғат ішлеклісі, Татарстан Республикасының Абдулла Тукай исеміндегі дәулет бүләгиясы Рүстәм Абязов.
вам 110, а мы вам увертюру. Пусть хоть гениальную, но вроде как насмехаемся. Ведь увертюра — это только начало, а вам 110. А мы вам только еще увертюру. Могли бы сыграть кульминацию, но после кульминации предполагается спад. Могли бы сыграть апофеоз, но до финала, думаю, вам еще далеко. Поэтому только увертюра. И обязательно гениальная. Пусть каждая новая страница вашего творчества начинается с гениальной увертюры. Так и будет. Ну, конечно, если вы не забудете приглашать нас, любящий вас Казанский камерный оркестр «Ля Примавера». А сейчас все, кто умеет танцевать ирландские танцы, танцуйте. Ля Примавера Казан davlat kamera orkestri. Хөрмәтле дуслар, туганнар, котлау телеграммасын укып үтәргә рөхсәт итегез. Уважаемые друзья, примите самые искренние и теплые поздравления со 110-летием Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камала. Сегодня ваш театр по праву является культурным символом Татарстана и одним из старейших и авторитетных национальных театров России. Постановки в театре имени Галиаскара Камала – это всегда событие в театральной жизни республики. Нынешний юбилей – праздник не только коллектива театра, но и его зрителя. Отрадно, что именно зритель является центром, вокруг которого строится ваше творчество. Сердечно желаю вам неиссякаемого вдохновения, новых художественных открытий и праздничного настроения. Министр культуры Российской Федерации Владимир Ростиславович Мединский.
Камал театрының дуслары бик күп. Әмма Тугандаш театры берәү генә. Слово заместителю главы муниципального образования города Казани Лодвиговой Евгении Анатольевне. Рахим итегез. Хайрлы кеш, хөрмәтле дуслар, добрый вечер, уважаемые артисты. Мне сегодня выпала великая честь от имени мэра города Казани поздравить столь замечательный коллектив со 110-летием, столь замечательный театр. Я очень внимательно смотрела первое отделение и пожалела о двух вещах. Первое – это то, что я здесь очень редко бываю, и второе – то, что я не знаю татарский язык. Но зато мне вспомнили слова Анатолия Эфроса, который сказал: если вы хотите узнать, насколько талантлив актер, необходимо поставить между ним и зрителем толстое стекло. И если вы поймете, что же хочет донести до вас актер, то он, безусловно, талантлив. Сегодня не было стекла. Сегодня были только мои эмоции. И я была здесь вместе с вами на этой сцене, и я действительно поняла, что театр – это только эмоции, которые стирают абсолютно все границы. Спасибо вам огромное за сегодняшнюю вашу игру и за ваш вечер. И также я хочу сказать, что депутатами Казанской городской думы было принято решение о внесении театра Камала в книгу почета города Казани, высшую награду города Казани. За весомый вклад в развитие театрального искусства, пропаганду традиций татарской национальной культуры, повышение авторитета города Казани в России и за рубежом, Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала внесен в книгу почета Казани. Я прошу главного режиссера получить свидетельство. Фарид Рифкатович, просто чтобы я сказала обязательно, что кроме театра Галиаскара Камала в Казани внесен театр оперы и балета имени Мусы Джалилев в эту книгу почета и татарский кукольный театр Эгиет. Также мне хотелось бы непосредственно уже Ильфиру Ильшатовичу от имени мэра города Казани зачитать приветственный адрес. Уважаемый Ильфир Ильшатович, от всей души поздравляю вас и весь коллектив Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камала со знаменательной датой 110-летием со дня его основания. В начале 20 века ваш уникальный коллектив стал первой профессиональной татарской труппой на театральных подмостках нашего города. С тех пор вы прошли долгий и успешный путь, покорили лучшие сцены России, ближнего и дальнего зарубежья. Сегодня ваш театр ведет активную гастрольную деятельность, продолжая знакомить своих многочисленных поклонников с различными направлениями сценического искусства, раскрывая новые имена и таланты. Сохраняя лучшие традиции татарской театральной культуры, вы смело идете на новаторские эксперименты и принимаете неординарные решения. Зрители, которых вы не перестаете удивлять и радовать, встречают ваши спектакли с неизменным восторгом. Благодаря вашей энергии, энтузиазму и творческому отношению к делу, Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала является гордостью нашей республики, ее подлинным национальным достоянием. От имени всех казанцев и от себя лично выражаю вам признательность за высокий профессионализм и огромный вклад в развитие российского театрального искусства. Искренне желаю вам
неиссякаемого вдохновения, творческих успехов и процветания, крепкого здоровья, счастья, мира и добра вам, вашим близким и вашему коллективу. С уважением, мэр города Ильсур Медшин. Спасибо. Большое спасибо. Камал театрының дуслары бик күп. Әмма тугандаш театры берәү генә. Ул да булса Мәҗид Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры. Сәхнәдә Светлана Хакимова, Алмаз Амиров һәм Олег Ханов. Hayırlı kis. Hürmetli, tanlıklı Галяскар Камал театрының коллективі. Қаумағыз қадірлі достар, тамашашылар, коллегалар. Hürmetli Галяскар Камал исеміндегі Татар Дәулет Академия драма театры коллективі. Hürmetli Фарид Рифатұлы, hürmetli Эльфир Ильшатұлы, Мәжид Гафури исеміндегі Башқұрт Дәулет Академия драма театры исеменен Галяскар Камал исеміндегі Татар Академия драма театры коллективін 100 юбилей менен ысыл көңілден құтларға рұқсат етігер. Кайнар сәлам алып килдек һеҙгә Гафури театрынан, коллегаларығыҙҙан, дуҫтарығыҙҙан, ололарҙан, йәштәрҙән, ғөмүмән әйткәндә, барлыҡ Башҡортостан халҡынан. Камал театры бай тарихлы ижи. Сен немәшләйһең? Кем бұл? Сабира һине түгелме был? Мин дә эшкерү бында байрам бара, 50 йыллар. Ана шул 50 булгас эшкерүгә кирәк. Миңә туган һигит театрлар 50 ел бит балам. Сабирабызды кәрәкмәс ине, кәрәк. Кәрәк балам, кәрәк балам, кәрәк. Баягы бигрәк арытты, асытлы балам. Бар хиттин генә бер табак белән ху алып кил балам. Шулай ди. Әһин балам мана хуҗаларны бандарак килтереп утырталар. Уларга эшкерүгә. Ни булды инде? Вакытында Аллах. Бактым бар. Аллах. Ана. Ин руга я Аллах, я Аллах дип төштүргән хайр хозур күрсүмез оскырдыганы. Башланып. Я. Әмми әвлия гайып дигәндә Хызилиястагы шәрәфәт рухыга кына хөрмәт итә. Фәрид баламның башы миңа әйләнгән сәсе кем? Ай сәсе юк бит әле корыгы. Olay bulgaz balam bigrek takarak yadırıyor muydu üskürüge karabını? Başı onun işlerge diyiş. Ben de Başkırtırstan'a kilhe başı şu ihtimal ve çığa göre
La Allah kavzunu min akıdan çoktum. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirsa 90 yıl asıl bir vereyim. Baş dinin bit. Baş olmaz. Kimseler benimle gastrolga gidip hem başın şuna fiyatı şuna. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle bana buraya git şuna. Ondan sonra. Hayır kalay. Kadir balam tige hani ikin sehni ışkıraya indi. Gerek balam diriktirmeydi o. Yen günü gastroya kilgende ışkıraya inip kanat oğlamaydı balaydı. Euzubillahimineşşeytanirracim esi bulup gittiriklerine. Ay. Euzubillahimineşşeytanirracim kendine. Aham. Hıf. Onu dinlemediğe Başkırtistan'a kilhel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sirlemeyse maturuna yürüyetti işe. Şulay. Bu artistlerin zarplataları vaktan kaftiye tırnak kuvvet mi? Svanyalar düşüp durur. Sihirsizin sihiri kaytarır. Hıma bak kahunda, bukka bak hakkında, yıklamında düşüp durur. Kamala uyuyarak durmaya başlar. La ilahe illallah. Ya iyi bir de sabirayla. Ya iyi bir de. Ay bana. Yara buldu. Buldu bana. Buldu bana bunda kilale. Böyle ne buldu bitti. Kim bilir belki bir yer rastımda kilheler. Elle başka tarafında spektakl kıyhalar bana. Belki kerege tiri uşularının. Kestim isli ve sahler. La ilahe bismillahirrahmanirrahim. Öyle böyle. Şulay. Hay bu. Anlaşıldı. Kurta. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne var? Anlaşıldı. Kurta bana. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Kadir menin bütün vakitimi aldı. Şimdi Kadir bana bu vaktini lavuk tutturmayın. İşleydim Kadir ya. Yırlaydı bana. İyi, eyder. Nerede? Eyttir bu demetsinler başkası. Yırladı beytege mine yarlarımın bir dilegine tugel ikene yırlamakta inem haykene her dostlarım bigerekte hükümele ah ilke yorkan halkan karırege başığa yedalmay yaralağındakiler yaralayamaz bir yaramay kunelemede boşamay yaralağındakiler ayırlayam bir yaramay kunelemede
Бик зур рәхмәт дусларыбызга. Чын күңелдән рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, театрыбызны Россия театр эшлеклеләре берлеге рәисе, Россиянең халык артисты Александр Александрович Калягин тәбрик итә. Игътибар экранга. Сегодня прославленный юбилей отмечает Татарский театр, 110-й юбилей. 22 декабря 1906 года в Казани был впервые сыгран публичный спектакль на татарском языке, и началась ваша богатейшая история, история всего татарского театра. Я понимаю, это очень ответственно быть одновременно и родоначальником, и оставаться главным театром республики. Это очень ответственно. И богатейшая история, блистательные имена вашего театра. Основатель театра Кудашев Ашказарский, позже возглавил театр Кариев, который считается отцом татарского театра. Впервые на сцену вашего театра, когда я это узнал, я был потрясен этим. Впервые на сцену вашего театра вышла женщина, мусульманка, и впервые сыграла спектакль. Я долго могу рассказать о других важнейших историях и событиях вашего театра. Они очень интересные и всем хорошо известны. Я только одно скажу, вот на моей памяти, например, гремело имя, я уже был свидетелем, гремело имя основателя, тоже одного из основателей вашего татарского театра, это Марсель Салимджанов. Марсель Салимджанов, я был знаком с ним недолго, к сожалению. Это огромный этап в жизни вашего театра, связан с его именем. В вашем театре, я знаю, работали выпускники, многие театральные выпускники московских вузов. И надо сказать, что русская школа не помешала сохранить своеобразие, самобытность, национальное своеобразие и совершенно удивительную игровую, яркую природу сценического искусства вашего театра. Сегодня возглавляет ваш театр очень известный режиссер, выдающийся режиссер Фарид Бекчентаев. Спасибо ему большое, Фарид. Тебе спасибо. Дай Бог тебе здоровья, будь счастлив и давай продолжай строительство, новое уже строительство в 20 веке. Одно было, в 21 может быть другое, но ты продолжаешь богатейшую историю этого театра. Я поздравляю всех с этим прекрасным юбилеем. Пусть театр процветает, ставит потрясающие спектакли, потому что вы гордость России и вы гордость всего театрального искусства Татарии. Спасибо, с юбилеем. Котлауларны дәвам иттерәбез. Сәхнәдә Таттелеком милли элемтә коммуникациясының матбугат идарәсе җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре шагыйрь Рөстәм Закуан. Muhterem dostlarımız, kamalçılar, tamашачылар, шуннан да безнең компания белән театр арасындагы дуслык инде бик күп еллар дәвамында дәвам итә. Һәм инде ул киләчәктә дә шулай булыр дип ышандырып калды безнең җитәкчебез
Латулла Нурсан улы Шафиғуллин, сізге барығызға да исән саулы, сәлемәтлік, келешекте де халқымызны сүйіндіріп, әлі бик көп матур ижади әсәрләр белән милләтебез өчен хезмәтләр ясасын. Бәйрәмегез белән. Бик зур рәхмәт сезгә, Рөстәм әфәнде. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе исеменнән театрыбызны Татарстанның халык артисты Резида Галимова тәбрикли. Резида Галимова. Юбилей уңайынан театрыбыз адресына бик күп котлау хатлары, телеграммалар килеп иреште. Шулардан кайбер үзекләрне укып үтәргә рөхсәт итегез. Я безмерно рад тому, что уже более 55 лет наши театры связывает настоящая дружба. Сегодня театр имени Галиаскара Камала, положивший начало всему татарскому театру, празднует 110-летие. Мы желаем вам, чтобы, любя и уважая прошлое, бережно храня традиции национального театра, вы не уставали искать новые пути в искусстве. Олег Табаков, Московский художественный театр имени Чехова. Мне очень жаль, что я не смогу присутствовать на вашем празднике лично. Я желаю вашему театру процветания и долголетия и надеюсь,
что дружба между нашими коллективами сохранится еще на многие-многие десятилетия. Художественный руководитель Малого театра Юрий Соломин. Мы искренне рады тому, что петербургские гастроли театра имени Галиаскара-Камала в год творческого юбилея состоялись именно на нашей сцене. Ваши спектакли не только произвели на нас незабываемое впечатление, но и стали настоящим окном в мир татарской культуры. Сегодня мы рады пожелать вдохновения, творческой энергии и удачи вашему большому коллективу. Художественный руководитель Российского государственного Большого драматического театра имени Георгия Александровича Товстоногова, искренне ваш Андрей Могучий. Коллектив ГИТИСа желает театру успешных спектаклей, благодарных зрителей, насыщенной творческой жизни. С уважением, ректор Григорий Заславский. Шулай ук Азербайджан, Хакасия, Ригорус театры, Саха, Академия театры һәм башка бик күп иҗат коллективларыннан котлаулар алдык. Как мы уже говорили в первом отделении, Ильяс Кудашев-Ашказарский набрал труппу «Саяр» в Оренбурге. Поэтому у нас с Оренбургом особые отношения, все-таки малая родина. Встречаем гостей из Оренбурга. Оренбургский государственный областной драматический театр имени Горького. Куда ты так торопишь? Ну куда ты стаешь? Поближе. Все, моторим, давай. Ты на мое, я на твое. Hello! Buongiorno! Guten Tag! Ну, Шалом! А как? Ё-моё! И Ну, как твое здоровье? Татарский академический театр имени Галиаскара-Камала, расположенный на самом берегу озера Кабан, по которому плавают откормленные утки, и поздравляют тебя на татарском языке со 110-летним юбилеем. Халярыша! А как поживаешь ты, Оренбургский государственный драматический театр имени Максима Горького, который вот уже 160 лет стоит на месте, который располагается между левым и правым желудочком самого сердца в центре Евразии? Ну как? Ну, нарост репертуара, метастазы бюджета, а ты как? Да вот, все вот гастроли по всему телу вылезают. А у меня тоже недавно вылезла гастроль. Откуда куда? Из Оренбурга в Казань. Так у меня тоже недавно вылезла гастроль из Казани в Оренбург. То разве это гастроль, это считай, что к себе домой вернулся? Не-не-не, Казань мой дом. А ты что, забыл своего оренбургского учителя Кудашева-Ашказарского, который из Петербурга привез разрешение на постановку спектаклей на татарском языке, который в 1907 году был поставлен в Оренбургском театре «Тополя»? А? Или ты забыл, что именно из Оренбурга ты отправился со своими спектаклями сначала в Бузулук, потом в Самару, потом в Казань, потом по ярмаркам Нижнего Новгорода? Или ты что, забыл Габдулая Тукая, который, увидев тебя, дал тебе имя? А? Я
узнал тебя, Саяр. Ой-ой-ой-ой-ой, я уже давно не Саяр, рабы. Я старый, уважаемый академический татарский театр, который давно уже не ездит по городам и весям. И вот меня давно уже возят. Так, а ты давно ли в старики это записался, а? О, а ты когда шел ко мне, подскользнулся ли хоть раз, а? Нет, потому что у меня все кругом песочком посыпано. Это с меня ж песок сыпется. Шутка ли, 110 лет? 110 лет? Шутка ли? А ты был хоть раз в Оренбурге? У нас там при подходе к театру ноги тонут в песке. Ну ты посмотри на меня, а? Я-то какой молодой, свои 160 лет. О, а ты думаешь, что 10 лет это мало? Для меня-то театра имени Камала. Да за моей спиной творческий труд, непосильный груз. Международный, между прочим, фестиваль «Наурuz». Да и номинация на золотую маску. Новый год на носу. Впереди новогодние сказки, гастроли, новые пьесы и роли. Стариком тут станешь поневоле. А ты что думаешь, у меня поменьше хлопот? Спектакли, гастроли, еще впереди Новый год. Что ж ты, театр Камала, головушкой буйный паник? Ты же наш, ты же свойский, ты же русский татарин, мужик. Посмотри на меня. Я ведь старше намного тебя, но могу сделать так и вот так и вот так. Извини. Я тоже так могу. Могу и вот так. И вот так. И вот так. А? Ну так что? Запоем? Запоем? Давай, запевай. Тала-тала-тала-тала, театр имени Камала, потанцуй нам и попой, а потом пойдем запой. Шаль-вязала, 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 театр драмы имени Камала, театр драмы имени Камала. На озере Кабан в прорубь я слегка нырял, чуть Ничего не отморозил, только помоложе стал. Шаль-вязала, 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 театр драмы имени Камала, театр драмы имени Камала. Я ловлю свою удачу и вхожу с годами в раж. Вот. А кто ноет и кто плачет, тот старик и кишебаш. Шаль-вязала, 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 театр драмы имени Камала, театр драмы имени Камала. Мы частушки вам пропели и совсем помолодели. Мы старинные друзья. Ты татарин, как и я. Шаль-вязала, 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 театр драмы имени Камала, театр драмы имени Камала. Hello! Ну, бонжорно. Ну и сямысекс. Ну тогда как? Здравствуйте! Ой, здравствуйте! Ты родственник ты мой тут! Да, помнишь все-таки оренбургские корни? А как же тут забудешь, конечно же, сам Мусад Джалиль, да, Файзи, они же родом из Оренбургской губернии. А Марсель Салимжанов? А что, он тоже родом из Оренбурга? Нет, но вот его дед тоже из наших краев. О, так ты, стала быть, татарча Белясынма? Белясынма? Ну, спроси что-нибудь по-татарски. Бикчентаев. Главный режиссер театра имени Камала. Да ты что? Исрафилов? Главный режиссер Оренбургского театра имени Горького. Смотри, шайтан лучше по-татарски меня разговаривает. А по-моему, Бикчентаев и Исрафилов родственники. С чего ты взял? Ну как? Исрафилов по имени Рифкат, а Бикчентаев по батюшке Рифкатович. Может быть и родственники, но я знаю точно, что по профессии, по своей, они точно родственники.
Оба главные режиссеры. Гениальные. Оба молодые. Фигурально. И оба спортсмены. Натурально. А вот мой, например, лыжи любит. А мой любит лыжи. Так я думаю, пора этим родственникам встретиться. Пора. Ну что ж, Рифкат Вакилович, Павел Леонидович, прошу на сцену. Шаль вязала, шаль вязала, театр драмы имени Камала. Театр драмы имени Камала. Шаль вязала, шаль вязала, шаль вязала. Дорогие друзья, я от всей души, от нашего коллектива поздравляю вас с сегодняшним замечательным праздником, замечательным вечером. Вот тут написано очень много прекрасных слов от наших коллег, и я с удовольствием вручаю эти теплые слова руководителям. И вот то, что сейчас превратились молодые люди, потому что весь театр, не только Бекчантаев, не только директор театра, вот, все занимаются спортом. И я думаю, что от этого на сцене всегда молодая сила, молодая энергетика. Пусть это всегда будет так. Вот тут вам сертификаты для того, чтобы вы всегда стали молодыми, то есть продолжалось долгие детство. Дорогие друзья, сегодня очень много говорилось о Марселе Хакимджанове. Я действительно был его другом, и очень много говорилось о Туфан Миннуллине. Я очень благодарен Туфану Миннуллину, потому что он в моей биографии сыграл огромную роль. Если я достиг каких-то профессиональных высот, то я 100% убежден, что в этом мне помогал именно мой друг, мы с ним дружили долгие годы, Туфан Миннуллин. Мы привезли из Оренбурга бренд, здесь супруга Туфана Абдуловича, я его прошу сюда, Нажиба ханым. По старой традиции Оренбургский пуховый хор должен исполнить песню «Оренбургский пуховый платок». А я вот хочу подарить жене Туфана Миннуллина этот бренд, который связали татарские пуховницы из села Желтый, Саракташского района, на память, со словами. Ныне ласковый вечер, когда снежная мгла вдоль дорог, ты накинь, дорогая, на плечи оренбургский пуховый платок. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Спектакль чыгарыр өчен иң башта пьеса кирәк. Шуңа күрә драматурглар, язучылар театрда үз кешеләр. Сәхнәдә Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, драматург Даниил Салихов. Рәхим итегез. Бәйрәм белән хөрмәтле безнең хөрмәтле туганнарыбыз, бәйрәм белән хөрмәтле театр сөючеләр, шәһәребез кунаклары, башка шәһәрләрдән килгән театр артистлары, режиссерлары, бәйрәм белән тагын бер тапкыр. Әйләнә
сәхне әйләнә, ғасырлар аша әйләнә, ауыр заманларда да әйләнді ол сәхне. Мәшет манараларын кискәндә дә, тілебізні, динебізні буғанда да әйләнді ол сәхне. Біз шул сәхнеге келіп, өзіміздің, милләтіміздің қуанын іздедік. Милләтіміздің жанын іздедік. Тілін іздедік. Әйләнә сәхне, әйләнә. Ауыр заманларда да әйләнді ол сәхне. Шәхіс культы йылларында да әйләнді ол сәхне. Біз Тинчуриннарны, Мутиннарны юғартқанда да әйләнді ол сәхне. Бүгінде біз сіздің қаршығызға келеміз. Сізден яшәргә үйренеміз. Балаларыбызны үйретеміз. Хәтта емсіз сүз кебек йылса да тәһарәт алырға да үйренеміз. Хөрмәтле Гали Җәнәп театр. Біз Татарстан язучылары сезне һәр вакытта да хөрмәт итәбез. Бу сәхнәгә кемнәр генә килмәде дә, кемнәр генә китмәде. Сәйдәшләр моңы белән сугарылган, исәнбәтләр, шул ук вакытта Тинчуриннар, Туфан Миннуллиннар фикре белән халыкны тәрбияләгән сәхнә бит бу. Сезгә без, Татарстан язучылары берлеге, киләчәктә дә сәхнәбез әйләнсен. Ғасырлардан ғасырларға әйләнеп, милләтебезне сакласын. Рәхмәт сезгә. Сез безнең өчен олуг затлар. Татарстан язучылар берлеге, аның идарәсе исеменнән сезнең коллективны чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәм менә шушы язылган язучыларыбызның, арабыздан киткән язучыларыбызның да уй фикерләрен сезгә тапшырабыз. Гали Җәнәп Марсель Сәлимҗанов тоткан шушы мәшһүр сәхнәгә урып минче килгән курысташым Фәрит Бикчәнтәев алдында баш иям. Чынлап та театрның имәне булган Сәлимҗановтан соң театрны кулга алып, бүгенге көнгә килеп җиткергәнең өчен достым сиңа бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Данил әфәнде. Театрыбызны юбилей белән якын дустыбыз, халкыбызның сөекле җырчысы Салават Фәтхетдинов тәбрикли. Мәңгі қалыр затларын исән шақта білмәгәнбіз. Күккә ашқан шул жанлардан, йолдызлардан нурлар тама, кыска гына гөлдерләрдә мәңгі сүнмәс җырлар бала. Marsel'in ojan ilfatların Ferideler, işim ulalar Seydim esker tehdiler Bezini koşulap giysi kardeş Sünüp kaldı bu dünyalar Aziz halkım dinini yazmış Üzü yazdığını üzü saldı Büyük Tugay şeriller Kanlı tarih
kardeşlerin, Abdullahlar, Hayderlerin, Gülşatların, Saraların, özünü taşlap gitti kardeş, sönüp kaldı bu dünyada. Canın biri Ulgenlerinin kamerimdir Şar bulup kalır zatların İsen şartta kaderimdir Ul isimler şarlar bulup Yaşar güneni türlerinde Temmuzda buldu durmuşlar Hoşumatı bulsun gurlerinde Aziz halkım sidini yazmış Uzi yaltını yüzü salkın Büyük Tugay şerillerin Marsil Tahir ildarların Tufan Şamil iriklerin Şevketlerin fenislerin Elini taşlap gitti kardeş Sünnet kaldı bağınır yalan Yaşar kumeni türlerinde Temmuzda buldu durmuşlar Hoşumatı bulsun gurlerinde Aziz halkım dinini yazmış Uzi yaltını yüzü salkın Büyük Tugay şerillerin Marsil Tahir ildarların Tufan Şamil ireklerin Şevketlerin fenislerin Özünü taşlap gitti kardeş Sünnet kaldı bağınır yalan Özünü taşlap gitti kardeş Sünnet kaldı bağınır yalan Ülkelere gel yoksun Allah Kaldı bağıdı ve yalan Salavat Fathiddinov. Бик зур рәхмәт Салават. Республикабызда театрлар бик күп, һәм без бик дус һәм тату яшибез. Сәхнәгә барлык Татарстан театрлары исеменнән котлау сүзе әйтер өчен сәхнәгә Әлмәт Татар дәүләт драма театры директоры Фәридә Багис кызы Исмагыйлованы чакырабыз. Рәхим итегез. Бүгенге тантана нисбәтеннән бу залга, бу сәхнәгә чыннан да бөтен татар дөньясы җыелган. Шанлы тарихлы, якты бүгенгесе, өметле киләчәге булган дөнья ул. Бүген безнең уртак бәйрәмебез. Чыннан да татар театрының туган көне бит ул. Мин бүгенге бәйрәм белән, бүгенге чын мәгънәсендә олуг вакыйга белән, ихлас күңелдән тәбрикләүләр җиткерәм. Республикабызның Кама аръягы, Минзәлә, Әлмәт, Яршаллы, Түбән Кама, Бөгелмә театрларыннан, Казан арты, Әтнә һәм Буа театрларыннан. Хөрмәтле, кадерле бу тантанада катнашучылар. Зур вакыйга бит бу. 110 ел.
Камал театры безнең кадерлеләребез, сөеклеләребез, безнең яратканнарыбыз, йөзек кашларыбыз, энҗе мәрҗәннәребез. Безнең сезгә теләгебез Тинчурин Сәйдәш ахәңен саклап, Марсель Сәлимҗанов, Туфан Миңнуллин, Шамил Закиров рухын кадерләп, үзегезнең кадергезне үзегез белеп, һаман алга барыгыз. Менә шушы зур карабыгызда утлар һәр вакыт балкып торсын. Ә карабыгызның капитаны, кулында Кариев балдагы йөрткән Фәрит Бикчантаев сезне яңа үрләргә алып барсын. Яшь җитәкчегез, әмма ләкин искиткеч талантлы, энергияле җитәкчегез Илфир Илшатович җитәкчелегендә сезне менә бөтен дөньяга танылуны телибез без. Бөтен дөнья халкы 6 кыйтгада сибелеп яшәүче татарлар гына түгел, башка халыкларда безнең милләтебезне сезнең аркылы күрсеннәр һәм белсеннәр. Бәйрәм белән сезне һәм бездән сезгә менә шушы бөтен театрларның мәһәре сугылган бүләк сертификат. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Сегодня с нами наши дорогие, добрые соседи. Чувашский государственный академический драматический театр имени Константина Иванова. На сцене народная артистка России и Республики Чувашия Яковлева Нина Михайловна, народный артист Республики Чувашия Медведев Геннадий Павлович и актриса театра Кудряшова Анна Михайловна. Встречаем! Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, уважаемые, любимые наши коллеги. С праздником вас! Богата татарская земля своими недрами, плодоносящими садами, лесами, полями. Богата она своим трудолюбивым народом. Богата она также и известными на весь Татарстан, на всю великую Россию, на весь мир выдающимися людьми, профессорами, академиками, докторами, поэтами, писателями, композиторами и художниками, ну и, естественно, и актерами. В Российской империи были два главных университета. Это первый Московский государственный университет, а вторым университетом всегда называли Малый театр. А для Татарстана, для Казани, мне кажется, всегда был и есть и будет второй университет. Это Татарский государственный академический драматический театр имени Галиаскара Камала. Потому что здесь в течение 110 лет работали и работают выдающиеся актеры. Это жемчужина татарского народа. Я представляю, как вы любите их. Вы их, такое ощущение, что на руках носите. Потому что из этих актеров каждый, как драгоценный камень, сверкает и блестит гранями бриллианта. Спасибо вам. Мы вас поздравляем с праздником. Удачи, вдохновения, радости. Каждому лично семейного тепла, благополучия. Спасибо вам. С праздником. Дуслар, туганлар, тванзем. Слава вашего театра неоспорима, величественна. Это слава достояния мировой культуры. Мы гордимся, восхищаемся вами. Несите, развивайте, сохраняйте и дальше
высокие традиции ваших предшественников. С праздником вас, дорогие коллеги! Спасибо. Потому что вы наши старшие братья. Спасибо вам большое. Ну а сейчас поздравляет вас чувашская дама с собачкой. Слова любви говорим мы вам в театре каменном. Софит с глазами желтыми нас вел в зрительный зал. Любить я раньше не умела так огненно, пламенно, но театр Камала разбудил в нас вулкан. Помоги нам в театральную жизнь, ну пригласи. И на лодке через Волгу с постановкой ты к нам приплыви. Поздравляем с юбилеем 110, возраст молодой, а ведь нам скоро тоже сотня, ведь Казань поразила и нас. Спасибо. Спасибо большое. Безне Түрки туганнарыбыз кутлый. Павел Кучьяк исемендәге Алтай Республикасы Милли драма театры исеменнән театрның сәнгать җитәкчесе һәм баш режиссеры Иришева Эмма Александровна һәм Виктор Кокол исемендәге Тыва Республикасы Милли музыкаль драма театры исеменнән сәхнәдә Тыва Республикасы халык артисты, Тыва мәдәният үзәге директоры Игорь Кашандай. Рәхмәтегез. Жақшылықты еңеріне көнділі, едел суның ярадында жатқан татар ұқтал батыны Алтай ел жоғының алдынан мен серді үзі күнін күністе жетеріп келдіз. Жетеріп келдіз, біздің дізі Дебрен Түрік Алтай жерінің, сердің туылған жерер база Алтай жерінің, оның үшін дізі Камал театрының актерларын, Камал театрдың сердің байрамы ол, татар ұқтал батының байрамы, бізде дізі серді 13-14 театр татар албатыда, бұда біздің Яңсы Алтай албатыда, бірге соқ Яңсы театр. Оның үшін дізі театрдың өзегі ол Қажыл албатының дели. Қажыла geçetken ұстың дізі бойының орнықтырар чүм яны. Оның үшін на русский перейду. И от имени министра культуры Республики Алтай приветственный адрес Ежера Николаевича поздравляет вас с 110-летием Камала театр. Да.
Ваш театр – это гордость и подлинное культурное достояние не только Республики Татарстан, но и России. Искренне желаю вашему театру новых творческих начинаний и звездных свершений, и ярких пример, и блистательных фестивалей, воплощения задуманных профессиональных открытий и побед. А у нас по алтайскому обычаю самое главное – это благопожелание, алхыштес. Арчын жету алтайыз сыйлазын, таттар елжонға сілерге ырызын, туманға бұрчатқан толарыз, сыйлазын сілерге идезін. Алтайыстың биік сындары, алхыжын сілерге таттар елжонға жетірсін, сұрқырашқан тоңмоқ сулары, арқа сынарды жеңілсін. Это репродукция, написана в 1912 году. Это уважаемый, как бы сказать, это достояние алтайского народа Григория Ивановича Рузгуркина, который состоится в феврале месяце. У вас в Елабуге, это в доме Пушкина, 180-летие Ивана Ивановича Шишкина, и у нас состоится вот эта выставка Григория Ивановича Рузгуркина. Это ученик Ивана Ивановича Шишкина, храните ее. Ну, Арит Рифкатович, самое главное в моей жизни я повезло, что я познакомилась с таким гениальным режиссером. И самое главное, в театре есть дух, есть продолжение. Сегодня посмотрела. Удачи вам и процветания. Добрый вечер. Уважаемые коллеги, примите самые сердечные поздравления с этим знаменательным праздником, 110-летним юбилеем. Сегодня вы не только один из любимых театров нашей необъятной Родины, но и долгожданный гость во многих странах Земли. Ваш призыв людей к миру и творческому сотрудничеству единодушно поддержан братским народом. Поэтому в этот светлый день, в день рождения вашего национального театра, мы особой теплотой разделяем все ваши успехи и хотим еще раз сказать, что гордимся вами и дорожим дружбой с вами. С уважением, коллектив Национального театра Республики Тыва. С праздником вас! Поехали! Ну, это знак уважения, это ходак традиционный, чтобы было счастье, было светло, вот 5 разных цветов ходаков, чтобы процветание было здесь, в этом мире театра, в правильном мире. И еще подарок с театра, это музыкальный традиционный инструмент, смычковый, двухструнный, эгель. И, конечно же, я хочу от имени тувинского народа поздравить вас и спеть наше традиционное горловое пение «Хомель». Будьте счастливы, будьте здоровы. İstibbatkan alayımlıyor.
Hüyle karışan ol. Sulla salgan yara yol. Большое спасибо. Спасибо огромное. Дорогие друзья, поздравления от старейшего театра Казани. Слово художественному руководителю Казанского академического русского Большого драматического театра имени Качалова, народному артисту Республики Татарстан и России Александру Яковлевичу Славутскому. Дорогие мои любимые коллеги, я хочу вас поздравить с вашим прекрасным юбилеем. Ну, вы молодые еще, у вас все впереди, вам тоже когда-нибудь будет 225 лет. Я вам желаю дожить до этого времени. Конечно, сегодня немножко грустно было, потому что посмотрел ваши видеокадры, посмотрел людей, с которыми пришлось много общаться. И Марсель Хакимовича увидел, который первый принял меня в этом театре, когда я приехал 23 года назад. И Туфан Минулин, на кресле которого я сейчас сижу в Государственном Совете. Грустно очень, трогательно. И это говорит о том, что мы должны понимать, что наша жизнь мимолетна. Поэтому ничего, кроме радости общения, дружбы, ничего не остается. Поэтому очень важно, чтобы вот наши связи были какими-то добрыми, настоящими, человечными. Вы пришли к нам месяц назад, поздравили нас с 225-летием. Фарид сказал, что мы разные, там иногда по-разному на что-то смотрим. Мы только разные в том, что вы говорите на татарском языке на сцене, мы на русском. А в остальном мы говорим на одном нашем театральном языке, на языке добра, на языке духовности, на языке репертуарного театра, который борется за созидание человека. Вы подарили нам сладкий торт. Я долго думал, что же нам вам подарить. Подумал, что мы русский театр, мы должны как-то по-русски вас поздравить. Да. Все знают в Казани, наверное, мои друзья и мои недруги, что я хронически непьющий человек. Никогда никто меня не видел вот за таким делом. Но есть дни, когда грех не поднять рюмку. Это бывает день рождения театра, премьера, день рождения, юбилей такого замечательного театра, как ваш театр. Я считаю, что главный татарский театр нашей страны. Поэтому мы решили подарить вам, небольшой кулер. Это единственная бутылка в Казани, 12-литровая. Да. И я хочу сегодня проверить. Я люблю вот сейчас, но они сначала споют. Нет, это не боярышник. Мы богатый театр, мы боярышник не пьем. Поэтому я хочу, чтобы ребятки из спектакля... А может мы сначала бутылку подарим, чтобы Юра не уронил? Отдай. Дело в том, что Юра у нас кандидат в мастера спорта, кандидат педагогических наук и артист. Не дай бог уронит. Вот. Мы вам споем из «Скрипача на крыше» маленький куплет. Давайте. Здоровье ваше долгих
мы всегда живем. За здоровье ваше, долгих лет вам и здоровья, в мире и согласии мы всегда живем. Жить нам в мире и согласии много-много лет. Пусть побольше будет счастья и поменьше бед. За здоровье ваше, долгих лет вам и здоровья, в мире и согласии мы всегда живем. Дыхаем! Счастья вам, благополучия, радости. Я очень надеюсь, что наша власть татарстанская, которая понимает, что вкладывать в искусство, это вкладывать в генофонд народа, построит, отреконструирует ваш театр лучше, чем наш. Успехов вам! Спасибо вам большое. Театрыбызны Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театры исеменнән халыкара конкурслар лауреаты Артур Исламов тәбрик итә. Артур Исламов. В 2011 году гостем фестиваля «Наурус» был Малый драматический театр Театр Европы со спектаклем «Три сестры». С этих пор зародилась дружба между двумя театрами. В прошлом сезоне при организации гастролей нашего театра в Санкт-Петербурге первым, кто отозвался и помог, был Малый драматический театр Театр Европы. Сегодня с нами в зале заместитель директора по связям с общественностью Малого драматического театра Нелли Михайловна Ахмадулина. А художественный руководитель театра, народный артист России Лев Абрамович Дозин прислал видео поздравления. Внимание на экран. Дорогие друзья, дорогие коллеги, мне очень жалко, что сегодня меня нет с вами в вашем замечательном городе, который я искренне полюбил и которому я восхитился, когда первый раз приехал, еще больше восхитился, удивился, когда приехали в следующий раз. И
Мне очень жалко, что меня нет в вашем театре, сейчас в вашем зале, который мы тоже полюбили. Ну, если честно говорить, почти как родной, потому что нам у вас было очень хорошо и с вашими руководителями, и со всеми вами, если кто нам помогал в работе. Мы встретились с настоящим, живым, очень энтузиастическим человеческим коллективом, человеческой компанией. 110 лет, потрясающий юбилей. Конечно, 110 лет ваш театр утверждает татарскую культуру, но не только он утверждает на татарском языке европейскую культуру, мировую культуру, и таким образом подчеркивает, что татарская культура часть и общеевропейской, и общемировой, и то, что мы так тесно все связаны, это сегодня в нашем, мягко говоря, бушующем и иногда кажется взрывающемся мире чрезвычайно важно. И еще, может быть, важнее юбилей, 110 лет проходит, это много людей, о которых мы должны помнить, но еще важнее то, что театр, которому 110 лет, сегодня молодой театр, сегодня живой театр, сегодня современный театр, ваш замечательный Фарид. Я знаю, что он Равкатович, но для меня все-таки Фарид делает интересный театр, работает на самом современном уровне, и в то же время опираясь на платформу большого русского театра, большого истории татарского театра, повторюсь, историю европейского театра. Это самое главное, потому что юбилей часто зависит не от нас, а вот встречать юбилей, будучи живым и молодым, это очень важно. И, конечно, я не могу не вспомнить сегодня Шамиля Зинуровича, которому за время нашего знакомства я стал испытывать сыновние чувства, хотя нас, может быть, не так уж много лет разделяло, и который, как я понимаю, был действительно одним из отцов-основателей и поддержателем театра. У нас тоже был такой директор Роман Васильевич Малкин, поэтому для меня это как-то очень близко. Я верю, что Ильфир Ильшатович сегодня делает все, чтобы сохранить тот дух, который был, и делает все по-новому, чтобы дух был новым. Я, наверное, уже заговорился, поэтому просто еще раз с днем рождения, еще раз с живым днем рождения. И будем ждать встречи. Вас у нас, а нас у вас. Второе для меня даже, честно говоря, предпочтительнее. С Богом. Спасибо. Hürmetli Nailә ханым, Наилә, сезгә зур рәхмәт. Менә бу котлауларны алып килгәнең өчен мин аңлыйм, сез мине аңлыйсыз. Бу безнең Татарстандагы туган кыз. Шунда 30 ел буена эшли. Шул театрда хезмәт итә. Һәм Лев Абрамович һәм аның коллективы артистларга махсус менә Качалов театры аракы алып килде. Булар шампанский алып килделәр. Шампанский һәм менә монда поздравляю театр Гаскара Камала со 110-летием. Һәм менә монда бөтен репертуарыбызның бара торган спектакльләр менә монда язылган. Каян тапканнар белмим. Зур рәхмәт, Наилә. Безне Татар дәүләт әкият Курчак театры кытлый. Сәхнәдә театрның директоры, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Роза Сәйитнур кызы Яппарова каршы алыгыз.
Кадрлы Рифкат Рашидович, Эльфир Ишатович. Білесізме, сіздің театр біле бірінші мәртебе шарашу 1966 жылда болды мен үшін. Қозан Дәулет университетінен оқуға келген «Güzel Mesel» деген спектакльні қараған едім. Мына шул күннен алып мен театр сәнғатына, сіздің театрға ғашық болдым. 50 ел бойына бір премьеріңізді қалдырмайша қарап барам. Çünkü ondan soň biteli bu teatrda benim yakın dostlarım, yoktaşlarım, көршілерім, hem hatta erimdeşlik. Şuna göre bizim isimimden Eket Tatar Devlet Kuşak Teatrı sizni şolay bütün hürmet ite, biz sizden örnek alıp işlerge, yaşarga tırışabız, suqlanabız, yaratabız, gururlanabız. Uzun sözün kıskası, bizden elimde artistler de geldi. Sizge esenlik, sağlık, oңuşlar, gül şolay bütün tamaşaçılarını, Tatar milletin suqlandırıp yaşayız. Sundur sarı